Assalamu alaikum muhtaram millatdoshlar. Siz Yangi G'asr kanalында авыл, андагы яшәеш һәм аграр тармакта барган үзгәрешләрне яктыртучы туган җир тапшыруын карыйсыз. Кабат сезнең белән күрешүгә шиксез шатбыз. Бүгенге чыгарылышта 43-нче урыннан 28-нче урынга Әгерҗе кырларының уңышы хакында безнең репортаж. Күклек авылы фермеры Илфарга быел грант эләгерме? Фермер зур өметләр белән алыначак малларга азык әзерли. Үзем хуҗа, үзем агроном. Авыл хуҗалыгында бар эшкә дә бер үзең ничек өлгерергә? Авыл гармунчысы Фәрит Закиров һөнәрен нәсел дәвамчыларына тапшырмакчы. Ничек итеп? Бүгенге тапшыруның төп темалары әнә шулар. Урак чорында сүзне шуннан башлау дөрес булар. 5 августка игеннәрнең 60% җыелды дип хәбәр итә Аграр министрлык. Барлыгы 1 500 000 тоннадан артык ашлык амбарларга салынган. Көзгә культураларны суктырганда 1 гектардан чыккан уңыш 17 центнер булса, сабан культураларыннан 16,3 центнер җыела. Күпләрне быел бөртеккә бәяләрнең күпме булуы кызыксындыра торгандыр. Чөнки икмәксез авылда сыер асрап та, үгез симертеп тә булмый. Мәсәлән, фермерлар бүген арпаның килограммын 15 сумнан сата башлады инде. Кайбер районнарда 18 сум дип тә хәбәр иттеләр. Аптырысы юк, базар үзе кили ул бәяләрне. Әле корылыктан нык зыян күргән, күпләп мал асраучы эре хуҗалыкларга да ашлыкның күпмедер өлешен сатып алырга туры киләчәк. 2010 елда терлек санын саклап калу максатыннан хөкүмәт андыйларга саллы ярдәм күрсәткән иде. Быел да аграрияларның күбесе шундый ярдәмгә өметләнә. Өметләр акланырмы? Әлегә төгәл генә мәгълүмат юк. Ә менә уңышка килгәндә, анысы төрле районда, төрле хуҗалыкта төрлечә. Әлбәттә, моның төп сәбәбе явым төшемнәрдә. Шулай да технологияны тиешенчә үтәүнең дә тәэсире булмый калмагандыр. Һәр хәлдә Әгерҗе районында шулай диләр. Башка елларына игенчелектә гел соңгы урыннарда барган район быел ничек кыйбласын үзгәртә алган соң? Гектарыннан уртача уңыш алу буенча алар бүген 28-нче урында. Бу атнада без Әгерҗегә барып, моның сәбәпләрен үзебез өйрәнеп кайттык. Я всегда говорю, плохих земель нету. Землей просто надо работать. Владимир Сергеев Удмуртия Республикасының уңышлыгына эшләп килүче фермеры. Узган ел аңа чиктәш Әгерҗе районыннан 1000 гектар җир биргәннәр. Ташландык басуларда быел ярыйсы гына уңыш белән сөендерә. Поле было заброшено. Кыр ташландык иде, ничә ел чәчелмәгәнен белмим. Без бу җирләрне көз көне эшкәртеп калдырдык та, яз көне чәчтек инде. Мондый кырык һава шартларында 1 гектардан 20 центнер уңышны начар дип уйламыйм. Володяның төп ярдәмчесе кичке таң авылыннан Тәлгат абый Муллануров. Ул заманында хуҗалык җитәкчесе булып, бу җирләрне шактый эшкәрткән кеше. Мондагы туфракның бонитеты да яхшы танышанга. Берләшеп эшләгәндә бу җирләрдән яхшы уңыш үстерәселәренә ышаныч зур ди район җитәкчелеге. Владимир Сергеевның исә тагын 1000 җир үстәсәләр дә эшкәртерлек мөмкинлеге бар. Узган ел менә шушы Акрыс комбайны 1800 2 гектар мәйданда бөртек суктырган. Ростовтагы заводта моның белән кызыксынып, комбайнчысына яңа Нива машинасы бүләк иткән. Механизаторы да бик тырыш күрәсең. Ашлык бушатырга да туктап тормый яна. Да, они в курсе, потому что... Әйе, алар беләләр. Комбайн электрон күзәтү астында. Аның кайда булуы, нинди эш башкаруы заводтагыларга күренеп тора. Прогресс алга бара. Без калышмаска тырышабыз. Шуңа да авыл хуҗалыгы өлкәсенә булышырга, яшьләрне инде мәктәптән үк бу юнәлеш белән кызыксындырырга кирәк дип уйлыйм. Икенче тукталыш Азева авылы. Ындыр табагында эшнең кызган мәле. Шәхси эшмәкәр Рамил Исмәгыйлов фермер булмаса да авыл хуҗалыгына битараф түгел. Терлегендә симертә, игенендә үстерә. Тик менә хөкүмәт ярдәменнән генә мәхрүм. Уразай басуында президент төшкәчтеп Рустам Нургалиевич. Глава китереп әйтте, менә шуның хәтле малы бар, шуның хәтле җир эшкәртә, шулай дип мин турда бөтен нәрсәне әйтеп бирде. И Рустам Нургалиевич әйтте. Рамилгә диде, менә аның сүзе, бу цитата. Рамилгә ди 30 миллионлык программага кертегез, эшләп бирегез диде. Мин ИП була кала, КФХ булмыйча программага керә алмадым. Программага керү өчен фермер булу шарт. Ә Рамил абый 2006 елдан шәхси эшмәкәр. Бүген аның өчен иң зур байлык амбардагы 350 тонна ашлык. 1500 гектар җире бар. Арпаның гектарыннан 23 центнер уңыш җыйганнар. Кырдан кайткан һәрбер төкне киптереп салалар. Төркиядә эшләнгән киптергеч нәкъ менә уртакул фермерлар өчен чыккан диярсең. Аның белән шәһәрдән кайткан энекәше идарә итә. Объемом 10 кубических метров. Эш күләме җитәрлек бу җайланманың. 2 сәгать ярым вакытка 9 тонна бөртек киптерә ала. Әгәр тәүлек буе, ягъни 2 смена эшләтсәк, 80 тонна ашлык киптереп була дигән сүз. Бөртекне киптереп салуның тагын бер өстенлеге сатарга уңай ди Рамил абый. Безнең арпа сушилкалар аркылы үткәчтен мин арпаны Удмуртлар бездән, Удмурт Республикасы җегетләре бездән нигә комбикормга түгел, нигә крупиной заводка ташыйлар. Мин үзем ташыйм.
Ярмай ясыйлар. Аны җирле меценат дип тә атыйлар. Үз эшен башлау белән кемнәргә генә ярдәм итмәгән ул. Берничә мәртәбә республикада ел хәйриячесе булып танылган. Билне сындыргачтан больница койкасында уйлап ятканда анда бик күп нәрсә уйлайсың. Бөтен тормышың күз алдында үтә. Әгәр берәр нәрсә эшләп, организовать итеп эшләй башлый алсам, әзрәк селкенәлсәм, әйтәм, бөтен булган пенсияга чыгардылар мин анда. Бөтен булган пенсияны әйтәм, кешегә өләшеп барыр мин дип сүз бирдем. Мин шул нине bir 10 ел әйткән сүзне нык үтәдем. Өченче тукталыш Солагыш кырлары. Ульяновский 105 сортлы бодайның соңгы гектарларын суктыралар. 21 сентябрь уңышына караганда фермер Мурат Мөхәммәдиевнең шактый тырышлык куйганы сизелә. 100 гектар зимой бар, 546 гектар яровой культуралар. Бөтенсендә чәчтек элиталы культура. Апкайттык Тукай районының СПК Сәйдәш дигән хуҗалыктан. Бөтенсе элита орлыклар агыланган, орлыклар чәчелде быел. Элиталы. Менә Марат, кыйбатсын маңасың бит әле, элиталы орлык алып кайтып чәчкәнсең. Или барыбер шул фураж бәясенә басамы инде ул? Субсидиясын берсәләр фураж бәясенә кулайнар, семенасы. Фермерның төп ярдәмчесе Татарстанның атказанган агрономы Фуат Хабибуллин. Фуат абый фән кешесе, үсемлекчелекнең ничек сулаганын туя торган кеше. Чәчү әйләнешенә люцернаны да нәкъ менә ул керткән. Ол люцерна тамыры өстә аны калды да, аны үзенә влаганы накопитеп кала, әкрен генә бирә аннан. Аннан беренчесе, икенчесе минерализация итә. Аннан шунда органик массасында теге органик масса күбрәк влагын үзендә тотып тора. Әйтик менә шундый җирдә, обычный җирдә әйтик, ул 1 булса, әтегендә 3 мәртәбә артык. Ә менә бар шундай ни Ветховой торф әле, бұл теоретически инде, асы 7 мәртәбә артык үзендә, асы 50 ел әле итмәйді аның, разлагаться да итмәйді. Иң беренчесе менә шушы. Анасы икенчедән агротехниканы үтәү от начала до конца. Фермер Мурат Мөхәммәдиев Солагыш халкының пай җирләрендә эшкәртә. Быел да алар белән хисаплашу өчен амбарларына әзерләп куйган ашлыкны. Һәр вакытта да вакытында ашлыгын бирә, вакытында саламын китереп бирә, хуҗалыкка хәтле һәм İşte böyle yanadan 20'şer kilogram pişik de biri. Şulay bulgaç biz özümüzün pay yerlerimizde Marat'a birgenimizde bik şat. Oğul kişisi de bik şat çünkü onlar oğul hujalığında işlep gına kalmıyorlar. Oğulunun turmuşu bilen de kızıksınalar. Фермерның барлык булган җире нибары 600 гектар бүген. Ә бит чәчү әйләнешен тагын да ныграк куллану өчен өстәмә җирләр кирәк. Ә техник мөмкинлеге җитәрлек аның. Менә түрәләр бу шейтар, документлар оформляйт. Битрәләрне менә Алла берсә шу җирләрне суқалап бетергәннән соң шу басуга керәбез, документларны кулланганнан соң. Анда 985 гектар. Районда бүген әйләнешкә кертәсе җирләр шактый. Акбарыс холдингының 2 филиалы эшен туктаткан. Аның җирләренә ия тапканнар инде. Әле тагын 7000 гектар эшкәртелми калып агач үскән җирләре бар. Төп бурыч аларын да иген үстерерлек дәрәҗәгә китерү ди Азат Валиев. Район фермерларына өстәмә җирләр бирелде, яңа инвесторлар килде. Чәчү эшләре 30 меңнән артык гектарда башкарылды. Язгы чәчүләрне барлык агротехник чараларны үтеп, зур чыгымнар тотып башкардык, ләкин кыры вакыт көткән нәтиҗәне бирмәде. Уртача уңыш гектардан 14 центнер гына. Әмма менә Нажар, Сарсакымга хуҗалыклары, фермерлар Солагыштан Марат Мөхәммәдиев, Азёвадан Рамил Исмагилов, инвесторлар Владимир Сергеев, Николай Михайловлар күрсәткәче гектардан уртача 20 центнер югарырак булды. Кыенлыклар булса да район эшчеләре тырышалар. Беренчедән районның үзендә дә җирләрен арттырырга теләүче фермерлар бар. Икенчедән эрерәк инвесторларны җәлеп итү районда мал санында арттырырга ярдәм итәр иде ди район җитәкчелеге. Димәк, без кузгалган. Ашу чыгару запчасть ватылса комбайнов килү, КамАЗда йөрү. Әмир кебек әтисенең эшен дәвам итәрлек егетләр үсеп килгәндә, әгәрҗедә кысыр яткан җирләр калмас дип ышанабыз. Алабуга районы игенчеләре дә уракның яртысын тәмамлап куйган инде. Эре хуҗалыклар белән бер рәттән урта кул фермерлары да булган икмәкне югалтуларсыз җыеп алырга тырыша. Күклек дигән Мари авылында эшләүче Илфир Җамалетдинов яздан чәчүлек орлыкның да сыйфатлысын алып чәчкән, ашламасында кызганмаган. 3 ел элек 60 баш нәселле тона алып, алардан 35 килограмм сөт савып күрсәткән егет ул. Узган ел гаилә фермасы программасына кереп, сыер санын арттырмакчы да булган, әмма конкурстан уза алмаган. Үҗәтлеге бар Илфарның. Быел 50 миллион сумлык грантта катнашмакчы. Әгәр ота калса, мал саны күбәячәк.
Шуңа сусыл азыкны артыгы белән әзерләгән. Күңел төшенкелегенә бирелә, авырлыклар алдында югалып кала белмәгән егет турында тулырак итеп киләсе язмада сөйләрбез. Бүтін нефтяной бизнеслар алар инде теге бүтүнсү заняты, безгә шул җир ише калды инде и все. Әлбәттә, шаярта Илфар. Үзеңне мәҗбүриләп кенә җирдә эшләп булмый торгандыр ул. Аның фермерлыкка керешкәненә дә 7 ел вакыт үткән. Димәк, азмы күпме тәҗрибә туплаган дигән сүз. Бүген комбайннары арпа кырында соңгы гектарларны суктыра. Уртача уңыш 20-21 центнер чыга диләр. Узган елны 35 центнер алган кешегә бу сан аздыр да. Әмма елына күрә мондый уңыш үскәч шөкер итәргә кирәк. 3 мәртәбә яхшы гына яңгыр явып китте дип әйт Илфар. Безнең 120 кило сложное удобрение булды. Демофоскалар белән чәчтек без, демофоска белән 120 кило. 150 кило без сеялкалар белән подкормка белән кирдек, аммиачный селитр белән. Если теге 3 ел, 4 ел тому назад эшләгәндә теге 100 центнер аммиачный селитр мин бирдем дә удобрение белән чәчәм дип нитсәк, вообще был 5 центнерда, 10 центнерда булмасы, наверное. Күрәсез, комбайннар артыннан ук саламны җыеп баралар. Терлек асрагач шунсыз булмый. Салам кысучы тракторлар артыннан туфракны сукаларга да керешкәннәр. Благо, есть вот последние дожди, когда были, видимо, земле хватило. Вот, обрабатываем, идет. Дөрестән дә туфракта бераз дым бар әле. Фермерның исәбе быел барлык мәйданнарны сөреп калдыру. Андый җирдә икмәкнең күбрәк булуына инанганнар инде. Моңарчы көзге культуралар белән мавыкмаганалар. Бу көздән 300 гектарны чәчү әйләнешенә кертергә исәпләре. Иң мөһиме эшчеләре бар, һәм аларның күбесе яшьләр. Отлично. Все молодых привлекаем. Үзегез күрәсез, бездә яшьләр дә эшли. Хуҗалыкта тырышкан кеше акчага тилмерми, түләү эш күләменә, сәгатенә карап. Шуңа күрә тырышып эшлибез инде. 2000 гектар җир аз түгел фермер өчен. Игенчелек белән генә түгел бит, сөт терлекчелеге дә бар. Әлегә 63 сыердан 35 килограмм сөт саусалар, сыер санын киләчәктә 200-гә җиткермәкчеләр. Анысы өчен гаилә фермасы грантында катнашып, ярдәм акчасы оту мөһим. Без теге пробный племенной малларны алган, 63 баш алган мен племеннойларны. Шулар белән менә без 19 елда алдык. Шулар белән менә эшләп хәзер, как говорится, бөтен опыты набираемся, потому что ул китапта бер төрле язалар, булай практикада икенче төрле. Менә бөтенсен вроде бы без хәзер нитеп чыктык уже. Җаена китереп бөтенсен отельный ниләрне, сухостой периодларын бөтенсен теге аңнап белеп, хәзер менә 1-200 баш алып булса, безнең эш барачак алды бирсә. Грантта узган ел катнашып караган ул, отагын алмаган. Быел район җитәкчелеге дә ярдәм итсә, өметләр акланыр дип ышана. Бүген җир кешеләрен борчыган сораулар шактый инде. Илфарда авыл хуҗалыгында иң мөһим әйберләргә бәяләрнең бисмилласыз артуына аптырый. Безнең менә хуҗалыкка 15 миллион, 20 миллион без проблем, как бы субсидированный кредит алабыз без. Министерствога рәхмәт. Ансын скрывать не будем, потому что льготный кредит бик булыша. Менә удобрение хакларын белмим инде. Менә алар гына кыйбат. Без зерноны белмим. Без 10 сумнан да риза сатырганы. Менә удобрение белән ГСМны әзрәк правительство киләсә регулировать итсә, безнең бит күп түгел инде. Хотя бы Татарстанга, безнең Татарстанда заводлар, ниләр, без сразу бы предварительно даже договорны төзеп куярга булыр, допустим, 10 сумнан ипине, чтобы күтәрелмәсен хак. Белмим, менә правительство примет инде решение, анда бит инде тоже абзыйлар, башлы абзыйлар утыра, тоже уйларлар, нитерләр, но быел авыррак инде, авыррак. Ул кемнең меңнәгән баш сыерлар менә аларга белмим инде мин нәрсә посоветовать мы инде, ничек булыр ул теге уменьшать если поголовье не будут, не знаю, потому что стрәп чыгарга быел авыррак булачак. Быелгы җәйгеселәр игенчелектән тыш терлекләргә дә уңайсызлыклар тудыра. Нәтиҗәдә бозауларның үсеше туктала, сыерларның сөте кими дип белгечләр. Хәлне тотрыклы итү өчен ниләр эшләргә кирәк соң? Әнә хуҗалыгында барлыгы 4300 мөгезле эре терлек санала. Шуларның 1380-е савым сыерлар. Бу кадәр малга ашау да байтак кирәк. Быел бөртекләрнең уңышын 20 центнердан аз гына артыграк булса да, кышларлык азык булырга тиеш ди җитәкче. Алай да мактанырлык булмаса да, уңыш үзебезгә дә җитәргә тиеш. Берни кадәрен сатарга да була ди җитәкче. 14 мең тоннадан артык сенаж әзерләнгән, 1300 тонна печән әзерләнгән. Соламдар инде безнең җитәрлек күләмдә әзерләнде. Хәзер бар, ташулар бара. Инде безнең кукуруз мәйданнары 1000 гектарга якын ул. Инде безнең кукуруз узган елдагы кукуруз әле бу елга менә бу кышлатуга җитәрлек безнең. Инде әзерләсе тагын кукуруз бар.
Кышлату мәсьәләсе бик мөһим, тик җәйне дә югалтуларсыз үткәрсәң күңелле. Хуҗалыкларның сыерлары, бозаулары кызу көннәрне ничек кичерәсең? В этом году у нас в лагерь животные не выходили. Бу җәйне без сыерларны да, бозауларны да җәйләүләргә чыгармадык. Маллар көндез ферма эчендә генә торды. Һаваны җилләткечләр бераз суыта ала әле. Төнлә инде кардага чыгардык. Бозаулар торагында да җилләткечләр куйдык. Кызулык җиңелрәк үтсен өчен азыкка өстәмә микроэлементлар кушабыз. Эчә торган су савытлары саны арттырылды дип сөйли баш зоотехник. Кызу көнне сыер 200 литрга кадәр су эчәргә мөмкин. Нәтиҗәдә июньнең иң эссе көннәрендә генә сөт 4 тоннага кимеп алган хуҗалыкта. Хәзер сөтләр дә нормальләште, бозаулар да авырлыкларын ярыйсы гына җыялар дип белгеч. Которые планы были поставлены руководством перед нами. Куйган планны үтәдек. Бүген 40 тоннадан артык сөт савабыз. Бозауларга килгәндә исә откормдагы бозаулар көн сайын 1 кило 600 граммга арта. Ә безнең хуҗалыкта килода 200 грамм. Яшь бозаулар 800 граммга арта. Былтыр калган азыклар белән санасаң, бер баш сыерга барлыгы 31 азык берәмлеге әзерләгәннәр әнә хуҗалыгында. Күп еллыкларның 3нче каты чабарлык булып җитешсә, тагын 9-10 центнер азык берәмлеге әзерләп булыр дип өметләнәләр. Узган тапшыруда Кукмара аграр көллиятендә үткән киңәшмәдә аграр тармакта кадрлар җитешмәүе турында сөйләшкәннәрен хәбәр иткән идек. Шул ук көллият бүген механизаторлар, пешекчеләр һәм агрономнар әзерләүче уку йорты. Тик менә агрономлыкка укырга килүчеләр аз икән. Поэтому вопрос кадров по республике мы... Шуңа күрә республика буенча яңартылган мәгълүматны карап китик. 500 гектардан артык җирләре булган хуҗалыкларда хәзерге көндә барлыгы 270 агроном җитми. Мисал өчен, Мамадыш районында агрономнар белән тәэмин ителеш 38, Алабугада нибары 33% кына тәшкил итә. Агрономнарга кытлык ягыннан иң зур ихтыяҗ Балык Бистәсе районында. Андагы хуҗалыкларның нибары 10% гына агрономнар белән тәэмин ителгән. Килеп туган вазгыятның сәбәбе нидә? Кыенлыктан чыгу юлларын шәрехләп буламы? Бу сорауларга киләсе видеоязмада җавап биреп карарбыз. Басу кырларда эшнең кызган чагы, ләкин хуҗалыкларда тиешле белгечләр җитмәве барыбер үзен сиздерә. Балык Бистәсе районында барлыгы 11 зур хуҗалык һәм 78 крестьян-фермер хуҗалыгы исәпләнә. Зур хуҗалыкларның берничәсендә агрономнар бөтенләй юк, ә күп кенә кичкенә хуҗалыкларның җитәкчеләре исә үзләре агроном белгечлеген үзләштергән. Минем уйлавымча инде, әгәр дә 1000 гектар җирең бар икән, анда агроном обязательно кирәк инде ул. Чөнки хәзер бүгенге көндә ашламаларның да бәяләре бик кыйбат, агулар да бик кыйбат тора. Агрономга түләгән акча белән аларны чагыштырганда, ул шуп кенә булып чыга агроном зарплатасы. Шул ук агроном булган җирдә бит инде шул ук ашламаны дагы, агуларын да вакытында сипсәң, аның эффекты күбрәк була. Уңышны күбрәк җыеп аласың. Минем уйлавымча, агрономнарга хезмәт хакында жәлләргә кирәк түгел. Назимов фермер хуҗалыгы җитәкчесе булган Рауль абый Назимов үзе фермер да, агроном да. Ләкин билеме буенча да агроном булган Рауль абый бердә зарланмый. Аның сүзләренчә, шәхси фермер хуҗалыклары өчен алай күпкә кулайрак та әле. Үземнең мин профессия буенча агроном. Стажымда хайран. Мин агроном буенча монда үзем кытлык сизмим. Үзем агроном булгачтан җирнең тәртибен ничек эшкәртергә барсында үзем бу хәбәрләрне удобрительныйсында, сукасында, бар технологиясында үзем бирәм аларга команда. Шушы команда үземнең команда белән эшчеләрем белән бергәләшеп эшлибез. Минем үземнең КФХда 11 кеше, 5 тракторист, 1 шофер, 2 комбайнер. Рауль абый үзенең хуҗалыгында бер юлы берничә юнәлештә уңышлы гына эш алып бара. Терлекчелек, игенчелек, ашлык әзерләү белән бер рәттән җиләк үстерү белән дә шөгыльләнә. Рауль абый фикеренчә, берничә тармакны бергә алып барган очракта гына уңышка ирешеп була. Сезонына, һава шартларына бәйле рәвештә гел үзгәреп торган аграр өлкәдә шунсыз мөмкин түгел. Берсе булмаса, берсе була ди тәҗрибәле фермер. Быелны да корылык тәэсирендә игеннәрнең уңышы шактый түбән булуга карамастан, сабан будайын күбрәк булыр дип фаразлыйлар хуҗалыкта. Шулай ук 4 гектар җирдә сезонына 3 тапкыр уңыш бирүче Виктория җиләгенең дә уңышы чагыштырмача яхшы. Гектарына 1 тонна ярым тәшкил итә. Кичә менә 40 килограмм, 50 килограммга якын җыйдык без. 2 сәгатькә җыйдык без. Бүген инде яңгыр яумаса инде, наверное, 100 кило җыярбыз. Җиләк кырларында күпчелек эшчеләр читтән чакырылган. Шүбен утау, җиләген җыю, барысын да тәртиптә тоту алар җилкәсендә. Җиләк җыючының хезмәт хакы исә килосына 25 сумны тәшкил итә.
Берничә урында эшләүче яисә лаеклы ялдагы кешеләр өчен әзме күпме өстәмә акча эшләү мөмкинлеге дә әле бу. Кайбер кеше бит 2 урында эшли. Тегендә кайдадыр төп эше бар. Монда килеп эшләргә мөмкиннән соң төрлечә. 10 кеше дә була инде, 5 кеше дә була, 15 дә була, төрлечә эшлиләр. Кадрлар мәсьәләсенә килгәндә, Балык Бистәсе районы Шумково авылыннан Зөлфәт абый Закиров хуҗалыгында хәлләр бераз башкача. Белеме буенча техник-механик булган Зөлфәт абыйга тиешле белгечләрдән башка бер үзенә шактый авырга туры килә. Агрономнардан кала киң профильле механизаторларга кытлык аеруча сизелә икән. Бөтен специалистларның эшләрен үзебез алып барабыз. Да техник та дибети, агроном да, инженер да, руководитель да. Привлекательтәргә авылдан тегенди мондай специалистлар кешеләр юк. Угытып кайтарсагыз аны. Хәзерге яшьләр авылда калырга омтылмыйлар. Алар бөтен шәһәрдә чиста җиргә. Шуның өчен иң беренче авылга бөтен җиргә газ кергән булырга тиеш. Аларга иләр салып бирмәсәң ипотека анда белмим ничә процент белән аларга 3% диләр ипотекалар анда гына тоже баручы күренми авылда исалучы. Бүтән төрле программалар кирәктер дип уйлыйм мин. Җирне вакытында дөрес итеп эшкәртү, чәчү, урып җыю эшләрен төгәл оештыру, ашламалар кертү, югары уңыш алу максатыннан алдынгы технологиялар куллану өчен җаваплы булган агрономның хуҗалыктагы урыны алыштыргысыз. Шулай да Зөлфәт абыйга әлеге һөнәрне ничек тә үзенә үзләштерергә туры килә. Айруча катлаулы мәсьәләләрдә исә күрше хуҗалык агрономнарына да мөрәҗәгать итә икән. Агроном эше күп. Да бит не только элитный семьялар белән генә эшләү. Бүтән кырларыңны да әзерләргә кирәк. Элитный семьяларың, авылларыңны, протравительләр, ничә күпме гектарга күпме удобрение кертергә. Бөтенесе агрономсында булырга тиеш тә, без хәзер үзебез эшлибез инде аларны. Әдәрә консультациягә чакырып алабыз инде. Менә күпме агу кушарга, күпме тегесе без ниләрне җыен әдәрә сложныйрак вопросларга киңәшәбез. Гомумән, яшь кадрларны авыл хуҗалыгына мөмкин кадәр күбрәк җәлеп итү хәзерге вакытта көн кадагында торган бурыч. Моның өчен хезмәт хакын арттыру белән бер рәттән торак мәсьәләсен хәл итүне дә карарга кирәктер мәгаен. Авыл хуҗалыгы өлкәсендәге яңа программалар бу юнәлештә төп ярдәмче ролен үти. Ләкин иң мөһиме, яшь белгечләр ягыннан да теләктәшлек булуы кирәк. Шатлыклы вакытта да, авыр чакларда да аның төп сердәше гармон. Балык Бистәсе районы Кече Әшнәк авылында яшәүче Фәрит абый Закиров әнә шулай ди. 4нче сыйныфта укыганда әтисе гармон алып бирәнгән. Беренче өйрәнгән көен ак пароходны да бүген дә хәтерли әле ул. Талиянда һәм Баянда уйнаса да 2 рәтле хромка якынрак Фәрит абыйга. Аның төп хыялы шушы һөнәрен нәсел дәвамчыларына тапшыру. Бу яктан бар өметен оныгына баглый. Авыл гармончысы конкурсын дәвам итеп, бүген без сезгә Фәрит абый Закировның гармон моңнарын тәкъдим итәрбез. Ошаса Instagram аккаунтыбызга кереп, тавыш бирергә онытмагыз. Туган җир тапшыруының бүгенге чыгарылышы тәмам. Аның чираттагысын киләсе җомга 18 сәгатьтә карарга онытмагыз. Сорау тәкъдимнәрегезне WhatsApp номеры аша көтеп калабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.